Кадерле тамашачылар, Галиәскәр Камал театры мәшһүр язучы, драматург Туфан ага Миннуллинның тууына 85 ел тулу уңайыннан флешмоб башлап җибәрә. Әлеге флешмоб кысаларында Туфан Миннуллин иҗат иткән әсәрләрдән өзекләр, монологлар, диалоглар, җырлар һәм шигырьләр яңгыраячак. Үз чиратында мин сезгә Туфан Миннуллин тарафыннан иҗат ителгән легендар Диләфрүзгә дүрт кияү әсәренә нигезләнеп, заманчалаштырып язылган Диләфрүз ремейк әсәреннән Амур монологын укып китәм. Кадерле тамашачылар, безнең театрыбыз моннан 48 ел элек Диләфрүзгә дүрт кияү комедиясын куйган иде. Андагы Диләфрүз колхозда бузаулар карый иде, рәсеме Азат хатын журналында чыккан иде. Менә шул Диләфрүзебез егетләр сайлады. Бүгенгесе көндә инде ул Диләфрүз әби булды, ләкин аңа алмашка авылда тагын бер Диләфрүз туды. Тик монысы инде агрофермада бузаулар карый. Ул да егетләр сайлаячак. Вакыйга әлегә таралырга өлгермәгән авылда бара һәм Диләфрүз тирәсендә әйләнәчәк. Ник дигәндә, моннан 2 ай элек Диләфрүзнең рәсеме Playboy журналында чыккан иде. Менә шул журнал минем кулыма килеп эләкте. Дөресрәге, мин ул журналны Галим абыйдан талап алдым да авыл егетләренә күрсәттем. Шул рәсемне күргән егетләр Диләфрүзгә үлеп гашыйк булганнар. Менә кызык хәлләр булачак. Тамашачылар, сез әзерме? Алайса, башладык!